Ибрай авылынан. Ул инде безнең татар халкына хас дини даирәдән чыккан кеше буларак. Мәсәлән, нәрсәдән без күрәбез, аның әтисе колхозлашу чоры башлангандан колхозга кермәде. Ул бер кайчан партия яки комсомол пионерлар оешмасы белән берни уртаклыгы булмаган гаилә ул. Шул сәбәпле инде алар әлбәттә күп кыенлыклар күргәннәр. Һәм гомер буе Габделхак хәзрәт үз кул көче белән, хәләл хезмәте белән гаиләсен караган, колхозга кермәгән, кыенлык күргән гаиләдән чыгуын мин мисал итеп китерәм. Ул дини даирәдә нык булган даирәдән чыккан кеше ул. Һәм менә бу динле булу сәбәпле гомер сүрешүдә аның җиңел ансат булмаган. Шуңа карамастан менә ул шуның белән бәхетле, диннән тайпылмаган, кайда гына эшләмәсен, мәчеттә генә эшләмәгән дәврдә дә ул менә бу дини кыйммәтләрне халкыбызга пропагандалаган, ирештергән шәхес. Габделхак хәзрәт Саматовны Татарстан мөселманнары дини яңарыш йорының беренче баш казые итеп белә. Казый – шәригать хөкемдары. Гаделлек, гыйлем һәм хикмәт сорала торган бу вазифаны 1998 елда сайлауга җыелган имамнар бары тик Габделхак хәзрәт кенә башкара алачагын әйтә. Халык инде алҗыган иде, ниндидер арганлык бар иде. Менә бу кискенлектән, шундый дәхрилектән. Һәм сез хәтерләсәгез, инде менә Брежнев кликасы тирәсендә дә бит андый фанатлык юк иде коммунизмга. Менә ул вакытта 70-нче елларда йомшара төште иҗтимагый шартлар. Дингә дә уңайлыклар күренә башлады. Әмма ул вакытта кызганычка каршы әле мәчет системасында аны файдаланырга ашыкмыйлар иде. Менә анда ниндидер катып калган, куркып калган кешеләр тупланган иде, дөрес әйткәндә, мәчетләргә. Менә Габделхак хәзрәтнең тарихи бер өлеше менә моны сиземләп алып, менә Казандагы Мәрҗани мәчетендә ситуацияны тамырдан үзгәртә ул. Мәчет халкы Габделхак хәзрәт Саматовның җитәкчелегенең зирәклеге аркасында уңышка ирешә. Мөтәвәллият алмашына, мәчеткә зур пристрой төзелә шул вакытта. Мәчеткә килә торган садака, Мәрҗани мәчетендә ул вакытта зур садака килә иде, дөрес әйткәндә. Аны яңа мәчетләр төзүгә юнәлтергә мөмкинлек була башлады. Шәкертләрне укытуга, һәм менә күп шундый хәерле максатларга китә башлады акчалары, һәм ул рәсми рәвештә бернинди должностьта утырмаса да ул вакытта. Әлбәттә, идеологик яктан инде ничектә читтәге кардинал дип бездә әйтәләр бит. Менә шундый җитәкчелек итә алды. Ул вакытта да ул төрмәгә дә эләкмичә, ниндидер репрессиягә дә юлыкмыйча, халыкны оста оештырып, уңышка ирешү әлбәттә зур каһарманлык. Габделхак хәзрәт Саматовны республиканың Ирак авылларында да, Россиянең Себер шәһәрләрендә дә беләләр. Ул андагы мөселман халыкларына хак мәгълүмат алып килгән кеше. Дини яңарыш чорында мәчетләр төзелешен хәер фатихасы белән хуплаучы, матди ярдәм оештыручы һәм аларның эшчәнлегендә ярдәм итүче. Күтәргән куллары бәрәкәтендә, теләгән теләкләребез хөрмәтенә я Раббәл галәмин. Шуша бина, bundan соң zalimler kuluna түгел, мәңге кыямәткәчә фәкать гыйлем, мәгърифәт юлына хезмәт итәргә. Моннан башка булган биналарыбызны да мөселманнар кулына кайтарып, аларында һәм фәкать ислам дине юлына гына файдаланырга насип миясләр кылсана. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Şuşlaytırıp Allah'ın yoluna öndürüşü buldu ömrü boyuna. Ул менә революция кадәр чәчәк аткан безнең илаһият гигантларын күргән кеше ул. Алардан өлешләнгән иман ныклыгын үзләштергән кеше. Ул менә инде шул хәтле күп хәзрәтләрне күргән, гыйлем алган алардан. Әлбәттә, шуны үзенә сеңдереп, ул инде менә ничек әйтим инде безнең татар халкына хас булган алымларны да үзләштергән. Менә безнең бит инде 90-нчы елларда
Күпләрнең хатасы булды, ул чит ил калькалар буенча халыкка аңлатырга тырыштылар. Әмма Габделхак хәзрәт менә нәкъ татар менталитетына туры килгән. Безнең психологиясына сиземләгән исламны кертү вариантларын белә иде ничек аңлатырга. Шундый аңлаешлы чагыштырулар китерә иде, мисаллар китерә иде. Үзе белән килешеп яшәгән кеше генә бәхетле була. Мөселман өчен тулы камиллеккә иман аша гына ирешү мөмкин.